2 һорау яуаплы берләштерәм. Беренче һорау: тәһәҗҗүд намазының вакыты нисек, касан сыга? Икенче һорау: шамаил язуның хөкеме нинди дип һорагандар. Беренчедән тәһәҗҗүд намазына килгәндә, әгәр сәгать буһа күрһәтү еңелрәк булыр иде. Менә кардәшләр, сәгатьте алыгыз да шунда карагыз. Киске намаз магриб касан керә, сәгать нисәлә? Һәм иртәнге намаз нинди вакытта керә? Ана шул вакыттың араһын карагыз. Әйтәйек, киске намаз, мәсәлән, сәгать 8-дә керә тибет. Иртәнге намаз сәгать 4-тә керә. Менә шай күз алдына килтерәйек. 8-дән 12-гә тиклем, 12-дән 4-кә тиклем нисә сәгать була инде? 8 сәгать. 8-дән 12-гә тиклем 4, 12-дән 4-кә тиклем 4. 8 сәгать. Ана шул 8 сәгатьте 3 өлешкә бүләһегез. 3 өлешкә бүләһегез дә, ана шул һуңгы 3-нче өлеше, ул 8 сәгатьте 3-кә бүлһәк, унда бит инде 2,5 тирәһе сәгать инде. Менә шул вакыт һуңгы 3-нче өлеш. Төндең һуңгы 3-нче өлеше. Ана шул тәһәҗҗүд намазының вакыты булып һанала. Иртәнге намаз сыкканса, намаз азан укылмаган икән, укылмаган иртәнге намазга. Ана шул тәһәҗҗүд намазының вакыты булып һанала. Шамаил язуы, шамаил ул кеше нимәне күзеңдә тота, шуны тәүдә аңларга кирәк. Чөнки кешеләр шамаил дип атаган нәмәләрне төрле максаттар өчен кулланалар. Мана матур итеп гарәп телендә кеше нимәләр яза икән бит. Тагында язылганның да нимә икән карарга кирәк бит инде. Әйтәйек, аяттар язылып, уны диварга, стенага ябыштыралар икән. Бу яхшы түгел. Галимдар буны хупламай. Чөнки унды язуларга себен утыра, бысрана сан куна бит инде. Шуга әгәр аяттарны язып, матур итеп стенага илләр икән, шуны шамаил дип атайлар. Бындай эш яхшы түгел. Кеше нисектер теге матур итеп яза, әйтәйек, үзенең язуын үстерер өчен, шуның хымарак максаттарга матур итеп хаттар өйрәнә икән. Хат гарәпсә ул нәйтеп атала. Пропись. Бында бернинди дә куркыныч юк. Ана шулай кыскаһы. Аяттарны язып, стеналарга элмәскә тырышыгыз.